Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Җиләк сезоны ачык, Шалда ветеринария санитария экспертизасы үткәрелә. Җиләкләрне ашарга ярыймы? Мөселманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Шалда бәйрәм чаралары ничек узды? Җиләк сезоны ачык, ләкин җиләкне тикшерү узганчы ашарга һәм сатып алырга кирәкми. Шалда ветеринария санитария экспертизасы үткәрелә. Ул җиләкләрнең никадәр яңа җыелган булуын, аларда күп микъдарда нитратлары юкмы икәнен ачыкларга ярдәм итә. Тикшерү нибары берничә минут вакытны ала. Моңа безнең тикшерү төркеме дә инанды. Җиләк сайлаганда иң беренче аның тышкы кыяфәтенә игътибар итәргә кирәк. Моннан тыш җиләк хуш исле булырга тиеш. Ягъни белгечләр төсне бәяли, өлгергән җиләкме, юкмы икәнен тышкы күрсәткечләр буенча билгели. Әмма түгәрәк тикшерүне ветеринария санитария экспертизасы лабораториясе шартларында гына үткәрергә мөмкин. Согласно техническому регламенту Таможенного союза, содержание нитратов в ягодах составляет 100 мг на килограмм. В условиях нашей лаборатории мы проверяем инструментальным способом, это при помощи прибора нитрат-теста и при помощи растворов, экстрагирующих растворов. Приборлар нинди дә булса катнашмалар булуга шундук реакция күрсәтә. Тикшерүнең уртача вакыты 3 минуттан башлана. Бу санитария ветеринария экспертларына җиләкләрдә нитратлары бармы һәм күпме булуын белү өчен җитә. Һәр партия һичшиксез лабораториядә тикшерелә. Ягоды к нам поступают из разных регионов, можно сказать, даже уже с России, с Кубани, например, клубника поступает, черешня уже поступает у нас из Узбекистана, а вот еще голубика у нас как бы из Марокко. Мы проверяем, делаем отбор проб с каждой партии новой, которые поступают уже на рынок. Тикшерүләр күрсәткәнчә, барлык күрсәткечләрдә нормада. Белгечләр җиләкләрнең тәмен ничек саклап калырга һәм аларны саклау вакытын ничек озайтырга икәнлеген искәртә. Аларны куллану алданнан гына һәм сез бер юлы куллана алырлык күләмдә генә юарга киңәш ителә. Җиләкләрне 2 градустан алып 4 градуска кадәр температурада суыткычта сакларга кирәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Мөселманнар ислам бәйрәмнәренең берсен Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Шалда гыйбадәт кылу һәм Корбан чалу йолалары меңләгән дин тотучыларны берләштерде. Чалу халкын һәм шәһәр кунакларын башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та котлады. Нурихлас мәчетендә безнең тикшерү төркеме дә булды. Бәйрәм чаралары 3 сәгать 15 минутта вәгазьдән башланды. Монда дин тотучыларны вәгазь, гарәпчә хөтбә, Коръән уку һәм дугалар көтә иде. Нурихлас мәчете мөселманнарны җәлеп итүнең төп нокталарының берсе булды. Бүген бик зур бәйрәм безгә. Малай белән инде күрсәтергә малайга нинди ул бәйрәм, нәрсә өчен бөтен без монда җыелдык. Һәм инде бу безнең иң зур бәйрәм. Шуңа күрә малайга да күрсәтәсем килә иде. Нәрсә ул бәйрәм, Корбан бәйрәме. Алда таба гаилә белән уздырабыз инде. Һәм өйдә бергәләшеп утырып, чәйләр эчеп, шул домашний обстановка инде. Шулай итеп уздырабыз инде, Алла бирсә. Бүген ул зур бәйрәм безнең өчен. Улым белән килдек. Улым үзе теләп килде. Кичтән әйтте, уят, мин белән барам дип уяттым да сразу торды. Килдек мәчеткә. Кешеләр намаз залында гына түгел, мәчетнең тирә-ягында да тулган иде. Бу бит Корбан бәйрәме, Аллаһка якынлыгы бәйрәме. Без аны көтеп алабыз. Конечно, шатлык, менә халык килгән. Менә кичә яңгыр булып алды. Бүген көн матур гына тора. Без бик шат. Аллаһ разый булсын. Барчабызга да бөтен барча мөселманнарга кылган корбаннары кабуллардан булсын. Кабул кылынсын. Кылган гамәлләре кабул булсын. Аллаһ алар белән разый булсын. Барлык халыкка да корбаннары кабул булсын. Бәйрәмнәр белән исәнлек саулык, гаилә бәхетләре телибез. Җирләребезгә, суларыбызга, илләребезгә тынычлык килсен, сугышлар туктасын. Матур гына яшәргә насыйп булсын. Менә шушындый теләкләр миннән бөтен халыкка да. Бәйрәм чарасында башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та булды. Ул дин тотучыларны Корбан бәйрәме белән котлады. Корбан гаете мөбарәк булсын. Исән сау булыгыз. Саулык, сәламәтлек, зин гомер. Хәзер инде без Корбан чала торган урынга барабыз, шунда Корбан чалып бәйрәмебезне башкарабыз.
Qurban bayrami yoki Qurban sholu kuni Makkaga yillik hojning tamomlanуын bilgili. Namazdan so'ng oilang bilan o'rtoq istal ortına jiyilib, tuğanlarga qunaqqa boru odati bor. Muktasibat isminden şahsen üç isminden tebrik etasim kela kutlayım. Allah subhanahu taala bu bayram günlerimizni mübarek kılsaydı. Allah subhanahu taala indi bu niyetlerimizge göre kurbanlar şalava niyetliyiz inşallah. Şu niyetlerimizge göre Allah subhanahu taala şalgan kurbanların kabullıklarga yetiştirseydi. Barcha bilgan günahlarımızdan baklanır Allah'ın rahmetine, Allah'ın rizalığına erişirge bize nasiptarda eyleseydi. Bayram günlerinde Müslümanlar kurban şola itni muhtajlarga, kurşilerge hem tuğanlarga öleşeler. Kurban şolu üçün yarış şolu da Sidrovka bisesinde maksuslaştırılgan maydanşık koralgan. Liliya Gatina, Tohir Bikmetov, Yoğalıklar. Avtoqolada qurban hayvanların şolu üçün maydanşıq uyuşturulgan olı Sidrovka bisesinde ornaşkan hem qurban bayrami vaqtında şəhər halkı üçün qorqınışsızlıq, sanitari normalары hem oңайлықлар тудырға тиеш. Традиция буенча изге бәйрәм көннәрендә мөселманнар Qurban шалу юласын үтиләр. Моның өчен Sidrovka бисәсендә махсус урын оештырылган. Быел терлекләрне Татарстанның 6 районыннан Тукай, Сарман, Менделеевск, Зей, Октаныш һәм Кукмара районнарынан алып кайттылар. Октаныш районынан Әвес авылынан килдем. Муллабаев Дамир исемем. Qurbanга 60 сарык алып килдем. Яртысы почти такие, яртысы солық була. Чипирование, Меркурийдан үтәләр, киласы 450-400 бара. 35 баш алып келдік енді. Біз елдашлар алып келерге тырышабыз енді. Әйбәт кенә сатыла, Аллаға шүкір. Бәяләріне, весаларына қарап 450-ден әйбәт кенә шул суммасына шулай куеп сатабыз инде. Майданчык барлык кирәкле әйберләр белән җиһазландырылган. Монда барлык дини һәм санитария кагыйдәләрен үтәп Qurban шалырга гына түгел, Qurbanлыкны сатып алырга да мөмкин. Шикләнүчеләр яки тәҗрибәсе булмаганнар өчен процессны ислам кагыйдәләре нигезендә эшләячәк махсус өйрәтелгән кешеләргә тапшыру каралган. Махсус площадкабызда 3 кеше шалып торучы һәм дә инде 30дан артык кеше безнең тунап торучы һәм дә инде безнең команда кайсысы инде шушында тәртипне саклап тора. Шушлай торып инде безнең эшләребез тәртипкә салынган һәм дә инде барчасы да инде Аллаһның рәхмәте белән тәртип буенча бара. Бәйрәм алдыннан ветеринарлар терлекләрне карадылар. Беренчел мәгълүматлар буенча 2000гә якын сарык кабул ителгән. Барлык хайваннарда сәламәт, кирәкле документлары һәм Qurban шалу таләпләренә туры килә. Маллар бөтенесе дә чипировать ителгән, чиплары туры килә. Ветеринар сопроводительный требования үтәлде. Bütün şirlerge de mallar tekşirilgen. Korkunç şirler ayrım alganda birisi de çıkmadı. Alar bütünse tekşirilgen. Batamızda mallar tekşirilmişse bunda kırtmay. Bizim varaşlarında işke mallarının işketkenden sonra bütün organlarını qaraylar. İtlerini tekşirirler. İşke organlarını qarab. Eğer de noşar yaramay turgan eyberler kelip çıksaydı, balizinler ol produksiyalar utiliziруется. Sidrovka майданчыгы Qurban бәйрәме көннәрендә эшен дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Робопарк роботлар күргәзмәсе Ватанны саклаучылар фонды белән берлектә хәйрия акциясе оештырды. Анда махсус хәрби операция зонасында булган хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре катнашты. Мондый робот белән үй эшләрен эшләргә туры килмәс иде ди экскурсовод. Аңа үзенең почеркны һәм билгеле бер текстны йөкләргә була. Һәм ул аны сезнең почерк белән язачак. Основная наша идея и наша миссия – это чтобы каждый ребенок в мире влюбился в технологии будущего. И это все происходит благодаря тому, что мы рассказываем экскурсии, привозим много разных роботов, которых мало где можно встретить. Меканоид балет бии Космо Монара төзи экскурсия вакытында СВОда катнашучыларның балалары башка роботлар белән дә танышты. Күргәзмәдә дөньяның төрле илләреннән барлыгы 50гә якын экспонат тәкъдим ителгән. Шулай ук һәр сәгать ярым саен Юни робот Эд Бамблби катнашында техношоу уза. Шулай итеп күргәзмәдә балалар күңел ачу аша белем ала. Я пришла на выставку с племянником, то есть он пригласил меня, очень просил прийти сюда посмотреть. Ему интересна, собственно, вся тема робота. Показывали, как змея там кусается, как паук двигается, пауки танцуют и как там через ток музыку песню играли.
Роба парк күргәзмәсе душанбедән тыш көн сайын 10 сәгатьтән 21 сәгатькә кадәр эшли. Әмма балаларны яклау көнендә кечкенә чаллар һәм аларның ата-аналары хәзерге һәм киләчәк технологияләр дөньясына чума алачак. Билетларны сайта яки күргәзмәгә керү алдыннан кассаларда сатып алырга мөмкин. 3 яшькә кадәрге балаларга керү бушлай. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Вау! Скидка 50% на все? Только в эти выходные. Мега Second Hand. Все за полцены. Торопись. Набережные Челны. ТЦ Арзан.